Сәләмәтсез. Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Кыргылдарлар йокламый. Полициядә уяу. Психологик ярдәм күрсәтү безнең өчен бик кирәкле нәрсә дип саныйбыз. Калабызда бәхет форумы узды. Әлмәттә музыкаль-патриотик концерт үтте. Әлмәттә полицейскилар юл транспорт һәлакәтендә юлыккан туганнарына ярдәм итү тәкъдиме белән мошенниклык сериясен кылда шикләнелүчене тоткарлаган. Ул Әлмәттән балык булмаган студент булып чыга. Ул 5 кешене алдап 150 мең сумнан 4 мең долларга кадәр акча эшләгән. Тикшерү барышында агымдагы елның апрель аенда полиция бүлегенә мошенниклык кылу турында 5 гариза алына. Алар барысы да 72 яшьтән 86 яшькә кадәр пенсионерлар. Алар аныкларын, туганнарын, күршеләрен коткарып калу өчен билгесез кешегә өйдә сакланган бөтен акчаны бирәләр. Җинаятьләр охшаш. Пенсионерның стационар яки кәрәзле телефоннарына билгесез кеше шалтырата. Үзен хукук саклаучы органнары хезмәткәре дип таныштыра һәм аларның танышлары юл транспорт һәлакәтенә эләгүе, зыян күрүчеләр булуын хәбәр итә. Мәсьәләне хәл итү өчен акча кирәклеген белдерә һәм конкрет сумманы атай. Аннары шалтыратучы күпмедер вакыттан акча алырга хезмәткәр яки курьер килүен хәбәр итә. Билгесез кеше акча алгач кына пенсионерлар аныкларына шалтырата һәм алдау корбаны булуын аңлый. Оператив эзләү һәм тикшерү чаралары комплексы кысаларында җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре шикләнүченең шәхсен ачыклый. Ул элек хөкем ителмәгән 17 яшьлек әлмәтле студент булып чыга. Полиция бүлегенә яшь кеше үз гаебен тану хакында күрсәтмәләр бирә. Ул интернетта акча эшләү мөмкинлеге турында белдерүгә тап булуын аңлата. Ул акча алырга кирәк булган адресларга сылтама ала. Зыян күрүчеләрдән алган акчаның 10%-ны үзенә калдыра, ә калганын заказчы күрсәткән банк счетны реквизитларына күчерергә тиеш була. Егет сүзләренчә, ул 150 мең сум акча эшләргә өлгергән. Алынган акчаларга автомобиль колонкалары, кармаклар һәм пневматик пистолет сатып алырга өлгергән. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт буенча тикшерү бүлеге тарафыннан мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Полиция хезмәткәрләре тарафыннан җинаять эшчәнлеге кылуның дәлилләр җыю буенча тикшерү эшләре комплексы үткәрелә. Яшь кешенең шунда ук җинаять кылуга катнашы тикшерелә. Җинаятьне оештыручының шәхсе, телефон һәм банк карталары номерлары хуҗалары ачыклана. Шикләнүче үзе тоткарланган һәм вакытлыча тоту изоляторына урнаштырылган. Әлмәт Ичке эшләр бүлеге мәгълүматлары буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бәхет өчен ни кирәк? Әти дә, әни дә кирәк дияр иде сабый. Үсә төшкәч, бу исемлек артканнан арта бара билгеле. Ләкин бәхетне эзләү, аңа ирешү миллионлаган кешенең тормыш максаты булып кала бирә. Бәхетле булырга теләгән әлмәтләр өчен барлык мөмкинлекләрне бер проектка җыеп куясы иттеләр. Шулай итеп, 2019 елда район күләмендә Бәхетле Әлмәт исемле проект кабул ителә. Аның кысаларында төрледән-төрле чаралар уздырылып килә. Күптән түгел бәхетле булу серләрен педагог-психологлар да ачасы итте. Рәдифә Нугмановна үз күзләре белән күреп кайтты. Бәхет төшенчәсе һәркемнең үзенеке. Кем өчендер ул матурлык тудыру, кем өчендер спорт белән шөгыльләндерү, кем өчендер ул иҗат итү. Ләкин менә шушы төшенчәләр бергә җыелып, бәхет формуласы туа да инде. Бүгенге форумның максаты да әнә шуннан гыйбарәт. Инженерлар лицейында уку йортлары кешеләре белән оештырылган бу күргәзмәдә кешенең иҗади мөмкинлекләрен тормышка ашыру юллары аерым күрсәтелә. Иң мөһиме, калабызда мондый мөмкинлекләргә мәйданчык һәм теләк кенә булсын. Чөнки бәхет дигән муенса кечкенә сөйләннәрдән төзелә дә инде. Әлмәт инженерлар лицейында узган форумның максаты иң яхшы тормышта сыналган психологик тәҗрибә белән уртаклашу. Анда Татарстанның яшьләр эшләре министры урынбасары Алла Кондратьева, республиканың мәгариф министры урынбасары Алсу Асадуллина, Казан федераль университеты педагогик психология кафедрасы доценты Ирина Лупашова һәм конфликтларны җайга салу буенча медиация үзәге мөдире Олег Маврин, республикабызның көньяк-көнчыгыш регионнарыннан педагог психологлар катнашты. Кунаклар лицейда экскурсия барышында калабызда барлык юнәлешләрдә дә кулланыла торган тәҗрибәләр белән танышты. Уңайлы мөхит принципларын һәм психоэмоциональ халәтне яхшырту методикасын, шулай ук шәхси сәләтләрне үстерү ысулларын өйрәнделәр. Психологик ярдәм күрсәтү безнең өчен бик кирәкле нәрсә дип саныйбыз. Бу психологик ярдәм кирәк безнең балаларыбызга да, ата-аналарыбызга да, укытучыларга үзләренә дә. Шуңа күрә бик зур рәхмәтлемен шушы форумны оештыручыларга. Шушы форумнар традициягә керергә тиеш. Булачак белгечләр югары квалификацияле профессионалларны өйрәтеп, психология өлкәсендә эш тәҗрибәсе белән таныш һәм мастер-классларда катнаша алды. Анда педагогларга психология ярдәм күрсәтү программалары, һөнәри һәм эмоциональ яныны профилактикалау инструментларын тәкъдим иттеләр. Иҗади потенциалны үстерү ысуллары һәм балалар ата-аналар мөнәсәбәтләрен формалаштыру механизмнары кебек юнәлешләргә дә игътибар бирелде. Безнең инде темабыз бердәмлеклек көч дип атала, мы единый. Безнең тәкъдим ителгән мастер-класслар төрле яшь
Төрле яшьтәге балаларга һәм дә инде өлкәннәргә дә туры килә. Кичкенә балалардан алып, өлкән кешеләргә кадәр үткәрергә мөмкин. Коллективны бердәмлеккә китерү буенча. Радифа Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 30 апрельдә Нефтчеләр мәйданында музыкаль-патриотик марафон кысаларында «За Россию» концерты узды. 4 сәгать дәвамында шәһәребез кунаклары һәм халкы өчен җанлы музыка яңгырады. Бу патриотик концерт кына түгел, а озын музыкаль марафон. Ул 12 апрельдә Твердә старт ала һәм Россиянең төрле шәһәрләрендә уза. Бу концертлар сериясе 5 майга кадәр дәвам итәчәк. Ул концертлар һәм белем бирү лекцияләре уза торган берничә дистә шәһәрне кулашлый. Марафон кысаларында республика чаралары 15 апрельдә Ярчаллыда һәм 22 апрельдә Түбән Камада узды. Сегодня этим концертом мы выражаем Бу концерт белән без илгә хәрби хезмәткәрләргә ярдәм күрсәтәбез. Алар дөреслекне яклый һәм дөньяны яңа янаулардан саклый. Акциядә дистәләгән иҗтимагый берләшмәләр, яшьләр, ветераннар һәм күп кенә битараф булмаган гражданнар катнашты. Карагыз әле без ничек күп. Безнең көч бердәмлектә. И, конечно же, наша сила в единстве. Концерт программасы белән шәһәрнең иҗат коллективлары һәм камертон кавер төркеме чыгыш ясады. Марафонда шулай ук Россия гимны да яңгырады. Шәһәрләр баш өстендә дәүләт флагларын күтәрделәр. Очень здорово, что проводят такие мероприятия. Они нас всех сплочают. Мы патриоты своей страны. Мондый чараларның үткәрелүе бик шәп. Алар безне берләштерә. Без үз илебезнең патриотлары. Бу сәхнәдә уйнаучы җырлар барысы да күңелгә үтеп керә. Мондый чаралар өчен хакимияткә рәхмәт. Молодцы администрация, что проводит такие мероприятия. Настроение вообще повышается. Мондый чараларда кайф һәр вакыт яхшы. Бала белән килә алганда аеруча сөенәм. Патриотизмны арттыручы чаралар булуы яхшы. Так хорошо. И патриотизм повышается. Мәйданчыкта туклану нукталары, иҗади лабораториялар оештырылган иде. Артистларны тыңларга барлыгы 2000-нән артык кеше җыелган. Алия Байрамалова, Вероника Рябова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда Милләт җәүһәре 2022 матурлык бәйгесе узды. Әлеге чара районда яшәп килүче күп милләтле халыкның дуслыгын ныгыту, милли йолаларны саклау максатыннан оештырылды. Бәйгенең беренче туры онлайн рәвештә тавыш бирү форматында узды. Финалда төрле милләт вәкилләреннән булган 9 кыз көч сынашты. Аларны Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина да күреп кайтты. Татар җәүһәре бәйгесендә татар, рус, башкорт һәм әрмән милләтләре катнаша. Алар үзләренең гореф-гадәтләрен күрсәтәләр. Бәйгедә татар, башкорт, рус һәм әрмән милләте вәкилләре катнашты. Алар өчен җанатарга әти-әниләре, дуслары, якыннары җыйналган иде. Мин Тымытык авылыннан булам һәм бүгенге бәйгедә мин татар кызы буларак катнашам. Һәм инде яраткан эшләремнән ул җырлау, бию һәм сөйләшү. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Кызларга алда уңышлар теләп, чараны оештыручыларга, иганәчеләргә рәхмәтен җиткерде. Они уже победители, что находятся здесь. Сез барыгыз да җиңүчеләр. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле кызларыбыз, хөрмәтле Ознакайлылар, килгән кунаклар. Бәйгенең шарты буенча катнашучылар түбәндәге номинациялар буенча көч сынаштылар. Беренче өлештә визит карточкасы, ягъни катнашучылар белән танышу. Икенче өлештә милли йола, гореф-гадәтләрне күрсәтү. Алга таба кулинар бәйге һәм талантлар бәйгесе. Милләт җәүһәре исеменә Актүбә кызы Екатерина Бекбова лаек булды. Ул Ознакай санаториясенә юллама белән бүләкләнде. Башка кызлар төрле номинациялар буенча җиңү яулап, һәммәсенә дә бүләкләр тапшырылды. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ял көннәрендә Әлмәттә шәһәребез өчен гадәти булмаган күргәзмә узды. Экспонатлар ролендә чын этләр иде. Милли күргәзмә ачык һавада узды һәм безнең республикадан гына түгел, бөтенләй төрле токымлы этләрне җыйды. Бу Люся. Ул Әлмәттән үз токымнарының бердән-бер вәкиле. Очень любит людей, со всеми дружит. Также, когда я ее выгуливаю. Ул бик игелекле, кешеләрне ярата. Хәтта без урамда йөргәндә дә кешеләрне янына килеп уйный, дуслашырга тели. Хәтта кунаклар килгәч тә ул бездән ныграк шатлана. Без аны һәрвакыт үзебез белән алабыз. Ул безнең гаилә әгъзасы һәм без аны бик яратабыз. Счастлива.
И вообще это собака-компаньон. И где бы мы ни были, она всегда с нами. И мы ее очень сильно любим и ценим. Эт рингка чыга, анда аны эксперт тикшерә. Ул этнең сөякләрен, скелетын, тешләрен, колакларын, муенын тикшерә. Алар дөрес куелган булырга тиеш. Алга таба эт йөреп күрсәтә. Хайван дөрес хәрәкәт итәргә тиеш. Хочется, чтобы Безнең шәһәрдә эт үрчетү мәдәни үсеш алсын иде. Мәйданчыклар күбрәк булсын иде, алар аз. Кешеләр этләр белән тыныч йөри алсыннар иде. Чөнки кемдер этләрне ярата, ә кемдер алардан курка. Бу безнең өчен бик актуаль. Потому что кто-то собак боится, кто-то любит. Күргәзмәдә Лениногорск, Бөгелмә, Уфа, Киров, Әлмәт һәм башка шәһәрләрдән эт үрчетүчеләр катнашты. Аларны хөкем итәргә башка шәһәрләрдән килгән барлык тукымнар буенча интернациональ судья-экспертлар килгән. В каждой группе определенный набор породы собак, первая, вторая там и так далее, до 10. Они награждаются номинации первая группа сначала, вот 3 места, первое, второе, третье место. Может поощрительно быть 4-е место. Оештыручылар сүзләренчә этләр өчен мондый күргәзмәләр хатын-кызлар өчен матурлык конкурсына охшаш. Алар монда үзләренең характерларын, тукымнарын күрсәтергә тиеш. Алар чын модель буларак өйрәтү мәктәпләре дә уза. Олия Байрамалова, Вероника Рябова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.